Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Бу җиһан, бу галәмгә сәнәи һиҗрия 1432 елның мөбарәк Рабигуль әүвәл ае килде. Ул сөекле пайгамбәребез хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең Мәүлид шәриф туган аедыр. Бу җәһәттән олуг пайгамбәребез хәзрәте Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең онытыла башлаган бер сөннәтемне майданга чыгаручыга 1000 шаһид савабы язармын дип боерган хәдис шәрифенә таянып һәм әһле сөннәт галимнәребезнең һәр пайгамбәребезнең өммәтләре үзенең пайгамбәрен сөяр, өйрәнер һәм аңа итагать итәр насихатына таянып, сөекле пайгамбәребез хәзрәте Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең Мәүлид шәрифе туган көненә багышланган тәгълиматлар тәкъдим итәбез. Мөбарәк кичә, Мәүлид кичәсе. Галәмнәр яратылганнан соң 10 миллиард еллар чамасы дәвамында космос кинәт киңәеп, галактикалар бер-берсе белән тартышкан заман эчендә йолдызлары җемелдәгән сихри бер дөнья барлыкка килде. Ләкин анда нәрсәдер җитешми иде. Галактикаларның иң матуры булган берсендә үзенчәлекле бер йолдыз дөньяга килде. Аны тудырган Саман юлы галактикасына Раббысыннан әнә шулай нур чәчелде. Кояш һәм иярченнәре тирәсендә зәңгәр планетабыз барлыкка килде. Аның йөзе шәкелдән шәкелгә әверелде. Өстенә диңгезләр яратылды, кыйтгаларга бүленде, таулар беркетелде. Аланнары, болыннары ачылды да, елгалары акты ургылып. Тирә-ягы аны саклаган кат-кат атмосфера белән уратылды. Зәңгәр төстәге дөнья миллионнарча ел дәвамында бишек хәленә килде. Хыялга сыймаган, адәм төшенә алмаслык маҗаралар кичерде ул үз язмышында. Җиргә тереклек ургылды. Һич юктан һәм күренмәстән барлыкка килгән мәхлукат бер-бер артлы гәүдәләнә башлады. Ләкин тагы да нидер җитми иде. Иң соңыннан бу җитешмәүчәнлек кеше барлыкка килү белән камилләшкәндәй кебек булды. Чөнки тирә-ягындагы барлыкка мәгънәви һава бирә белүче фәкать ул гына иде. Җир йөзендәге бу әзерлекләр берәрсе өчен ясалган булса, моңа ия булучы да фәкать кеше иде. Миллионнарча ел эчендә меңнәрчә пайгамбәрләр килеп, кешеләргә бу барлыкны, бу хакыйкатьне аңлаттылар. Әмма бер көн килде, кешеләр өйрәнгәннәрен оныттылар. Галәм миллионнарча ел дәвамында тырышып тапканын, ирешкәнен яңадан югалтты. Аннан соң йөз еллар дәвамында кояш һәм йолдызлар калкып баттылар. Әмма кояш һәм күкләр үзенең серен күргән күзләрне таба алмыйча баттылар. Чәчәкләр, таулар, диңгезләр, җанлы һәм җансыз барлыклар мең-мең тапкыр галәмнең Раббысын аңлатты бәндәләргә. Әмма аңлаучысы кая? Кошлар сайрашты, җәнлекләр кычкырышты. Җирдә һәм күктә һичбер барлык Аллаһыны зикер итүдән туктамады. Әмма ишетүчесе кем? Йөз еллар үтте. Караңгылык басканнан басты. Гасырларның ыңгырашу авазлары яңгырады галәмдә һәр көн һәм һәр төн. Ярдәмчем, кил! Мишень урынына мескен җан иясе дөяләрнең йөрәгенә ук белән аткан, анасының тезләрендә утырган кыз балаларын тереләй җир астына күмәрлек дәрәҗәдә вәхши булган бәдәви гарәпләрнең сабыеның тавышы бу. Җәтим без, кил. Гөнаһсыз без, кил. Җитте. Монысы артык. Без моның өчен яратылмадык. Кил, ни өчен яратылганыбызны күрсәт дигәндә, бәхетле бер илдә, мөбарәк бер кичәдә догаларга җавап килде. Галәмнәрнең Раббысыннан галәмнәргә рәхмәт килде. Саман юлы галактикасында 30 мең яктылык елында еракта булган бер бәхтияр планетада Мәккә шәһәренең бер өендә хәзрәте Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейхи вә сәлләм туды. Бу кичә бөтен пайгамбәрләрнең, бөтен өммәтләренә алдан ук әйтеп куйган сөенечле хәбәр кичәсе. Бу кичә галәмнәрне нурландырган хәзрәт Мөхәммәднең дөньяны шәрәфләндергән кичәсе. Бу мөбарәк Мәүлид кичәсе. Ул килгәнгә кадәр дөнья үксез иде. Күктә кояш, җир үзе дә ятим иде. Чөнки аларның эчендәге барлыкларны аңлатучы юк иде. Ул килгәнгә кадәр кешелек дөньясы кайдан килеп кая киткәнен белмәс иде. Ул көнгә кадәр ятимнең кулыннан тоткан, йөзенә караган, зәгыйфьләрне кызганган, хатын-кызны кешегә санаган юк иде. Ул килде һәм безнең кебек яшәде. Яшәде һәм дөньядагы вәхшилеккә каршы торды. Аның 23 ел эчендә башкарган эшләренең меңнән бер өлешен дә тарих ясый алмады. Чөнки һичбер кеше аның кебек кешелек дөньясын аңлата алмады. Һичбер кеше аның кебек кеше күңелләренә, кеше йөрәкләренә хөкемче була алмады. Һичбер кеше аның кебек сөелмәде. Ул безнең беребез кебек яшәде, әмма галәмдә аның кебек башка кеше булмады. Чөнки галәмнәргә рәхмәт булып килгән иде ул. Аның килүе белән галәмнәргә рух тәслим ителде. Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләм Аллаһ Тәгаләнең сөеклесе, хабибе, яратылган бөтен кешеләрнең, мәхлукатның һәр караштан иң өстене, иң гүзәле, иң шәрәфлесе. Аллаһ тарафыннан макталган, бөтен кешеләргә һәм җеннәргә пайгамбәр буларак җибәрелгән соңгы һәм иң олуг пайгамбәр. Галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелеп, һәр нәрсә аның хөрмәтенә яратылмыштыр. Мөбарәк исеменә күп тапкырлар кабат-кабат салават шәриф мактау китерелгән һәм хөрмәтләнгән Хәзрәте Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләм синең өчен башларымда агарыр чәчләрем бар синең өчен күзләремнән агар яшьләрем бар я Расулуллаһ. Я Расулем Мөхәммәд, кылдың галәмгә рәхәт, чиктең дөньяда зәхмәт, өммәтең өчен Мостафа. Саллаллаһу алейкә, я Мөхәммәд Мостафа. Белде сине. Сән идең хатемән нәбия, барчасы өммәт сиңа. Саллаллаху алейка, я Мөхәммәд Мустафа. Саллаллаху алейка, я Мөхәммәд Мустафа. Китабың булды Коръән, бөтен галәмгә солтан. Син Мөхәммәд Мустафа, безгә шәфәгатьле син. Саллаллаху алейка, я Мөхәммәд Мустафа. Саллаллаху алейка, я Мөхәммәд Мустафа. Син Аллаһының хабибы, гөнаһларның табибы. Һәркем сине яд итте, я Мөхәммәд Мустафа. Саллаллаху алейка, я Мөхәммәд Мустафа. Саллаллаху алейка, я Мөхәммәд Мустафа. Мәккә шәһәрендә тудың, атаң иде Габдулла, анаң иде Әминә, я Мөхәммәд Мустафа. Саллаллаху алейка, я Мөхәммәд Мустафа. Саллаллаху алейка, я Мөхәммәд Мустафа. Атаң анаң вафаты, сине ятим калдырды, сәне Аллаһ үстерде, я Мөхәммәд Мустафа. Саллаллаху алейка, я Мөхәммәд Мустафа. Безгә шәфәгатьле син, я Мөхәммәд Мустафа. Саллаллаху алейка, я Мөхәммәд Мустафа. Безгә шәфәгатьле син, я Мөхәммәд Мустафа. Бүген сөекле ватаныбыз, җәннәт кебек илебез Башкортстан өстендә, аның күгендә сөекле пайгамбәребез хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең нуры бар. Аның нуры белән бүген сезнең белән җитәкләшеп үттек салават күпереннән. Халкым, мәхәббәтем, ватаным, солтанатым. Җиреңне үбеп дидек догалар гәүһәри һәм даһи булсын дип сәнәләр җәүһәри. Бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Хушыгыз, сәламәт булыгыз, газиз кардәшләр.